Пенза өлкәсе Кузнецк районы Евлашево авылында туып үскән Хәлметова Румия Харис кызының 23 февральда юбилейлы туган көне дип башлана әлеге котлау хаты. Аңа 50 яшь тула. Аны матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Николай, кызлары Венера, кияүләре Усман, Динә, кияүләре Али, Карина, Оныклары Алия, Мәрьям, Камил, Үмәр һәм кода-кодагылары, барча туганнары да тәбрикләп китәләр. Әни, әнкәй, безнең өчен син иң олы кеше. Син безгә терәк тә, киңәшче дә, сердәшче дә, дустыбыз да. Безнең әниебез киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле кеше. Ул теләсә кемне күрә, теләсә кем белән уртак тел таба белә. Кайгы хәсрәт утында күп янса да, сабыр һәм түземле булып калды. Ә эшкә җаваплылык хисе белән каравы һәм уңганлыгы, тырышлыгы һәр кемне дә сыкландыра. Бөтен күңелен биреп пешергән ризыклары белән килгән кунакны да, безне дә ачык йөз, матур, ягымлы сүз, тәмле ашлары белән каршы ала. Рәхмәт, әни, яхшы кеше итеп, безне сөеп үстердең. Үрнәк булып тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирдең. Кадерле тормыш иптәшем, яраткан әниебез, сөекле, ягымлы әбиебез безнең. Ихлас күңелебездән сине туган көнең, күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа хәерле, бәрәкәтле озын гомер, кырыштай нык исәнлек, шомырт чәчәгедәй ак бәхетләр, иман байлыгы, җан тынычлыгы телибез. Без сине бик тә яратабыз һәм барысы өчен дә рәхмәт әйтәбез. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди зур бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, борчуларың булса, югала. Туган өебезнең кояшы син, күңелебездә җылы сибәсең. Һәр бер көнең саулыкта үтсен, яшәү дәртең бер дә сүнмәсен. Рәхмәт, әни, барысы өчен дә. Без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта. Тормыш ямьле, тик син барында. Озын гомер бирсен Аллаһ сиңа, кояш бирсен һәр чак яктылык. Балаларың, барлык оныкларың китерсеннәр бары тик яхшылык. Хөрмәтле Румия Харисовна, гаиләгезнең әлеге теләкләрен чәчми-түкми сезгә җиткердек. Туган көнегез котлы булсын, ә инде юбилей бәйрәмегездә кәефегез күтәренке булсын. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улылыйбыз бүген сине без туган зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без Нахшылда юмарта син әни, гадел дә син
бар баланың игілігін көріп, бала қойғылары көрмеше. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни син яшә.